TMTV. Salam dostlar, Şarkı kalendari boyunca it yılına kelib kirubiz, bugungi çıgarılışının temasına sebepçi boldu deysek de bular. Itler, pisiler, toshbaqalar, balıqlar, hatta tovuq ham qozlar turunda da сөйләшербез bu yılı. Tatar Respublikası yıldızlarının yurt hayvanları var mı? Bugungi so'rovimiz ada shulay yang'iri. Shularda 15likdagi o'zgarishlarga da ko'z solarmiz. Uzoqqa so'zmay boshlaylik alaysa. Hit paradning 15-chi o'rnina bu atında Sheshka kelib kiran. Sheshkaning iligrak tütün qo'shamatli tütün tusundagi buyuk yonlash mashisi bo'lgan. Shunday tarbiyali edi. Istarga birda mingani bo'lmadi deb isga olib Selyani jirchi. Tik ni qizg'anish fotirdan fotirga qo'shinib yurgan vaqtda bu pisini bir yurtning xo'jasi kirtirga qarshi bo'lar. Shunga da tütünni ovulga olib qaytirga to'g'ri kela. Ham uzoqda o'tmay mashi yo'g'ala. Sheshka elde o'zin bek g'ayibli soni. Bir javobli qolg'ash oxirgacha qoraga kerak ekan degan natijaga keldim shundan so'ng dejirchi. 15-chi o'rin. Yana xotinni qo'lima olam, xatiralarning o'tinda yonam. Har bir so'zingda o'tgan ovozi, uzilgan hisning suvingan nozi. Seni men kutmim, jonimda yurtmim, suyuragin ko'ngilga kiritmim. Nega sen menga xatlar yozasin, qavat yonartib yürek yarasın. Suyam seni deyip aytdilar kimler, ko'kdan soldilar sen bergan gullar. Oppoq qorlarni quyosh qoraltdi, o'zlari sular taratdi. Yazlar yalvardı, jaylar yılattı. Kuzgi yağmurlar yılap yuvattı. Sözlerin motor, hislerin yolgan. Ko'pme ko'ngilda aytilmay qolgan. Nega sen menga xatlar yozasın, qavat yonartib yurek yarasın. Suyam seni deb aytdilar kimlar, ko'kdan soldilar sen bergan gullar. Hit paradının şirattagi yangalığı Artur Salihov boshqaruvidagi Yo'q kerakmi jirina tushirilgan klip. Arturga da bugungi chiqarilishning so'rovini berdim. Bek o'rinli bo'ldi.
Бақсаң, жыршының ұлы малайы яңа ел алдыннан гына Кыш бабайдан бүлеккә хамяк, ягъни әрлән сұраған булган. Һәм хәзер инде түгел 21 көн Салиховларда бик тәти һәм бик нәни ком кушаматлы әрлән яши икән. Димәк, Кыш бабай теләкне үтәгән булып чыга. Шәп инде ул, хыяллар чынга ашкач. Телең телгә бердә йокмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Бер сүз белән җимерелде барысы, бер селтәнү белән киселде. Үткәннәрне бик тиз онытыр да, гафу итәр барың дисеңме? Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Телең телгә бердә йокмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Янып бетте безнең сөюләр. Илмира Нәгыймова кечкенәдән үк йорт хайваны турында хыялланган. Тиге-ти кеше фатирда җәнлекләр тотуга каршы булган. Шуңа күрә Нәгыймова хыялын бераз үзгәртелгән булган. Хәзер үз йортыбыз тизрәк булсын иде дип телим. Йорт булуга песием дә, этем дә булачак ди ул. Ә без хит-парадка әйләнеп кайтыйк. Бу атнада Илмира 13-нче урында. Балачагым еллар агымында Şeşilerine şollar kırsa da balam deyip tatlı
күшітәнәшің Үртәсің мі қоманы күсәңді Бала шағым Йыллар оғымында Жилләр кебек Сизілмей узды Синің янда Мин қоманда сабый Әтекейім синің бәләкәй қызым Ризат Хамзинирның әлегә йорт хайваннары юк, моңарчы мөмкинлек булмады. Үзебезгә дә юньләп торырга урын юк иде дип сүз башлады Ризат Рамазанов. Тулай торакның кыстан бүлмәсендә песи этләр белән туру авыр булыр иде ди ул. Әмма хәзер җырчы өенә аквариум кую турында уйлана башлаган. Йөзеп йөргән балыкларны күзәтү үзе бер рәхәт булыр иде ди җырчы. Рамазановлар дуэты бу атнада 12нче урында. Җилмәләсин микән Уян бәгърем, уян диеп Эндәшүшем син иртән Безнең иртә без башлана Тәмле шәй һәм кыймактан Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан Җаным дибез исемнәрне Онытып күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәтите күпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәтите күпкәннән Өчәүләшеп шәйләр өчү Шайрышу көлешү Рәхәт безгә синең белән Бар шатлыкны бүлешү Күңелемә искән җилдә ярамый шул беләсең Вак-төяк борчуларыңны калдыр дисең көләсең Җаным дибез исемнәрне Онытып күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәтите күпкәннән Җаным дибез исемнәрне Онытып күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәтите күпкәннән Без башта тошбакалар тоттык, аннары балыклар алдык, шуның өстенә куянлы да булдык дип сөйләп китте Эльмира Сөләйманова. Менә кемдә икән ул зоопарк, әтеге куян белән бигрәк тә кызык булган. Аны сатучысы бу үсми торган куян дип сатып җибәргән. Тик вакыт узу белән кичкенә генә кара җәнлек менә моның хәтле зур куянга үрелгән. Жыра кушаматлы бу куян әлдә җырчы фатирында яшәп, тәмле ашап, алга таба үсүен дәвам итә икән. Шул ашамсак куян янына әле шушы көннәрдә генә песи кайтып кергән. Монысын балалар яңа елга сораганнар икән. Аның шинауына түзәрлек түгел. Мебелендә ашый, аяк киемнәрдә калмады, ә бармакларны кимерепме кимерә дип көлә-көлә сөйли Эльмира. Берәргә кирәкмиме? Биреп җибәрер идем, билләһи дип шаярып та куйды. Тулы бер зоопарк хуҗасы Эльмира Сөләйманова бу атнада 11нче урында. Yazmışına kağılmasın Balan aşısı bala Balakayım balan aşı Aşama bürgüzüp Aşı balanın demleri Ömürge kalır singip Balakayım balan aşık aşama bürgüzüp Aşı balanın demleri ömrüge kalır singip Uzaklamaz karlar yağar Jayatır şu balanın Yazmış yolu yaktı bulasın Ey Hudayım balamını
яшендә ниләр генә булмаган. Попугай, ташбака дисеңме, аквариум белән балыклар да калмаган. Һәм әлбәттә инде песиләр. Һәм менә соңгы 3 елда да Ленар мәче хуҗасы. Песилендә нинди бит әле? Шотланд токымлы, озын йонлы, шәлперәйгән колаклы, Няша кушаматлы социаль шелтәр йолдызы. Няшаның узган җәйдә хәтта урамга чыккан җиреннән урлап та киткәннәр. Бер атна буе бөтен Балтаж буенча песин эзләгән Ленар көч хәл аның урлаучыларын да тапкан, тик Няшалардан чыгып качкан була. Бәхеткә тиздән табыла песи. Хәзер инде аны урамга чыгару юк, куркыта дип көлеп сөйләде Ленар. Бу юлы җырчы Тебез хит-парадының 10лыгын ачып җибәрә. Аның күзләре яна, булганда яннарында, ул китерибездай синең җылы кочакларында. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакласам буеңны бәхет икәнен. Аның күзләре яна, аның күзләре яна, аның күзләре яна. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакласам буеңны бәхет икәнен. Ул сине төннәрен үләп ята, инде сагынган һәм йокысы кача, үләп ярата, синең көндә шаша, бүләктән канатлап шулар белән эчә. Арагызда булыр давыллар һәм әлбәттә җилләр, бергә булсагыз гына мәхәббәтегез җиңәр. Булыр авыр сүзләр, аларның күбесе ялган, ышаныгыз бер-берегезгә генә язмыш йөрәк, сайламаган. Аның күзләре яна, булганда яннарында, ул китерибездай синең җылы кочакларында. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакласам буеңны бәхет икәнен. Балалы солянка! Ура! Зур гаилә концертына барабыз! Танылган артистлар үзләренең балалары белән бер сәхнәдә чыгыш ясый. Ландыш Непочанова, Иркә, Илназ Бак, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Ринат Валиев, Әсгать Ханбулат Хисмәтовлар, Илмира Нәхимова, Руслан Кираметдинов, Люция Хамид, Юсуф Бикчәнтаев, Закир Шахбан, Диля Нигъмәтуллина, Хәмдүнә Тимергалиева, Рамил Шарапов, Рифат Заипов, Илдар Хакимов, Гүзәл Урасова һәм башкалар. 27 гыйнвар, Unix 297 43 77. Татар радиосы тәкъдим итә. Робопати! Тимер йөрәкләрне эретерлек кайнар дискотека. Изгевали, Лилия Гыйматдинова, Альберт Нурминский, Диджей Радик, Фәрит Низамиев, Диля Булат Нигъмәтуллиннар, Ризат Синирә Рамазановлар, Салават һәм Гүзәлем, Хаким, Гүзәлия, Линар Яшин, Илназ Гарипов, Айрат Сапин, Раяз Фасыхов, Мөнир Рахмаев, Илмира Нагыймова, Ландыш Нигъмәтҗанова. 14 февраль, Эрмитаж 297 43 77. Бу бит хит-парадтагы җырчылар, музыкаль койма концерты. Әлфинә Әсгамова, Рөстәм Закиров, Алсу Абелханова, Айрат Сафин, Мөнир Рахмаев, Фәрит Низамиев, Алсу Хамазат Фазлыевлар, Хәмдүнә Тимергалиева, Илсап, Ришат Фазлыәхмәтов, Илмира Нәгыймова, Илдар Әхмәтов, Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова һәм башка бик күп популяр җырчылар. 3 февраль, Филармония 297 43 77. Күп кенә эстрада җырчыларыннан аермалы буларак, Ландыш Нигъмәтҗанованың песиләргә исе китми. Хәтта киресенчә, йоннарын коеп төрле ис таратып йөрүче җәнлекләргә өйдә урын юк дип саный ул. Ә менә хуҗалыкта мал-туар асрау монысы башка мәсьәлә. Авылда торсам, тавыгым да, казым да, этем дә, сыерым да булыр иде ди Ландыш. Барысын да карый беләм. Сыерын да савам, атын да җигәм, кирәк булса дип сөйләде ул. Уңган булган җырчыбыз бу атнада 9-нчы урында. Кояш чыкмый икән төрле якта, чыга бары ул бер як тарафка. Югарны теми икән йөрәгеңне, чынлап торып, әгәр ул яратса, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк, онытылыр
yürekte. Unutulur hele diyesingime, unuturga küpme kişirek. Şınlap durur şaşıp yaratkanı, unutalmay iken şu yürek. Unutulur hele diyesingime, unuturga küpme kişirek. Şınlap durur şaşıp yaratkanı, unutalmay iken şu yürek. Рамил Галимжанов авыл малайы буларак хуҗалыкта була торган йорт хайваннарын карап үскән кеше. Хәзер фатирда тора. Анда да аның үз хуҗалыгы бар, тик билгеле кәҗә, күркә түгел, күпләрдәге кебек песие. Һәм ни гаҗәп, балыклары бар. Ни өчен гаҗәп дим соң, балык белән песи шул ук эт белән мәче түгелме соң? Мөнәсәбәтләре ничек икән, икенче юлы шуны сорыйсы булыр. Әлегә 8нче урын. Ялгышлар була, юллар гел бормай, тигез акмый һәр чакта елга. Сукмактан узам, юлларда тузан, сыкрап елы йөрәк шул заман. Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак әле яшимен. Йөрәк аралар, һәрбер яралар, түзәлмәс бит яшәргеләләр. Күзләрдән китмей, сүзләрем җитмей, йөрәккәем нишләргә белмәй. Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак әле яшимен. Гоша атлы попугай кайсыгызда бар иде? Күпләрдә булгандыр ул. Менә Динар Рәхимовның да үз Гошасы булган. Бу тутый кош белән алар бергә үскән дисәң дә була. Динарның әтисе гармунда уйнап җырларга яраткан. Ә Гоша белән Динара тамашачы ролендә булган. Ул чакта кечкенә Динара әле рәтләп сөйләшә дә белмәгән. Ә менә Гоша җырларга кушылып китәргә дә күп сорамаган. Хәтта татарча сүзләр әйтергә дә өйрәнгән. Иң кызыгы, башка милләт музыкасына һәм җырларына тутый кошның исе китмәгән. Кушаматы Гоша булса да, чын татар попугае булган күрәсең. Инде сезне качандыр Гоша белән җырларга өйрәнгән Динарга бирик. 7нче урын. Ташлама син мине, ташлама матурым, йөрәгем ирегер талпыныр. Кояшның яктысы җылытмас, җылытмас, яралы йөрәгем ялганмас.
Алина Ахметшинның күлияткә укырга кергәнче йорт хайваннары күп булган. 3-4 песи, туган күнгә бүләк ителгән овчарка, әйтергә кирәк, эте бөтен командаларында яхшы белгән. Һәм яшь хуҗасын күп кенә куркыныч ситуацияләрдә коткарып калган. Ни кызганыч, пират кушаматлы алман овчаркасын урлап китәләр. Алина өчен бу бик зур югалту була. Шуннан соң җырчы кыз тагын берәр йорт хайванын алырга җөрьәт итми икән. Яслар җитсә алмага шимтеренә ак чәчәккә, яслар җитсә алмага шимтеренә ак чәчәккә, уртак сөю илсен безнең бәхетле киләчәккә, уртак сөю илсен безнең бәхетле киләчәккә. Алмасы алмасыла алмалары балгына, алмасы алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Алмасы алмалары балгына, Olmasıla olmaları balgına, Gümrülükке süydüm seni yanlarımda kalgına, Gümrülükке süydüm canım yanlarımda kalgına. Bit ışların olsa senin olma köbek tu gerek, bit ışların olsa senin olma köbek tu gerek. Yüreğime aşıp girdin buldun mellek kubelek, yüreğime aşıp girdin buldun mellek kubelek. Olmasıla olmaları balgına, olmasıla olmaları balgına. Gümrülükке süydüm seni yanlarımda kalgına, Gümrülükke süydüm canım yanlarımda kalgına. Seni kötüp bağırkayım kerirmen kızlarıma, seni kötüp bağırkayım kerirmen kızlarıma. Süyü utları qabızdın sen benim yüreğimde, süyü utların qabızdın sen benim yüreğimde. Olmasıla olmaları balgına, olmasıla olmaları balgına. Gümrülükke süydüm seni yanlarımda kalgına, Gümrülükke süydüm seni yanlarımda kalgına. Кит парадның чираттагы катнашучысы Рөстәм Асадуллин. Рөстәмгә 5 яшь булганда әнисе эштән кара песи бала салып кайта. Аның кушаматы Персикта, Васькада, хәтта Леопольдта түгел, Радик була. Бер бәхәсләшүдән соң Рөстәмнең әтисенә үпкәләгән әни кеше мәшегә иренең, ягъни Рөстәмнең әтисенең исемен бирә. Радик дип бер-ике тапкыр әйтүгә теге песи бу кушаматка ияләшеп китмәсенме? Иң кызыгы шунда, әнисе Радик дип эндәшкәндә янына Рөстәмнең әтисе һәм әлбәттә гаиләнең тагын бер әгъзасы песи дә ыжгырып килеп җитә торган булган. Бүген Радик улы Рөстәм хит парадның 5-леген ачып җибәрә. Сүзне үзенә бирик. Çiçekler jaydım, üzekleri kiyken, seni kütem, sağınırdım, bayşan kileri segiken. Eykele şeşevata, kömmelimle yovata, grevke yaşlı güne, yüreğime utu salıva. Eykele şeşevata, dünyalarlı gizem irken, yüreğime de simmişleşirken, kilmi kalma dil irken. Eykele şeşevata, kömmelimde yuvata, gürlevutke yaşlı güne, yüreğime utu salıva. Eykele şeşevata, Диана Тажетдинова шулай ук заманында бик күп йорт хайваннары тоткан. Этләрнең төрле тукымнары, песиләр дисеңме, попугайлар да шактый яшәгән.
Тик соңгысы Йоркширский терьер җырчының йорт хайваннарына карата булган карашын 180 градуска үзгәрткән. Кечкенә генә булуына карамастан бу эт өйнең бөтен җирен тырнап, абойларын йолкып, мебельләрен кырып бетергән. Өйнең яме китте дисәм дә ялганламам. 2-3 айда күрмәгәннәребезне күрдек. Шуннан соң бу үткән тизрәк кытылу ягын карадык. Юк, кирәкми миңа бүтән йорт хайваннары җитәр дип уфтанып куйды Диана. Эт писләрне күрмәс дәрәҗәгә җиткән Диана Тажетдинова бу атнада 4-нче урында. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләре булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгә. Йөрәк түрендә сагышым бетмәс, шушы халәтем моң шишмәседәй, миннән ул китмәс, җанымнан китмәс. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләр булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгәл. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләр булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгәл. Алсу Азат Фазлыевларның графигі белән йорт хайваннарын тоту мөмкин түгел. Мин моның шулай икәнен соравымны аларның үзләренә бирмичә дә яхшы белә идем. Туган авылларында мал туар асрыйлар. Азатлар ягында әйтик, ак куяннар үрчетәләр, Алсу ягында гадәти кош-корт янында тугры эт Марсель да бар икән. Кеше исеме бирдек, чөнки итебез безгә кеше кебек якын. Ул безнең гаилә әгъзасы. Аны бик яратабыз дип сөйләде җырчы. Бу атнада Фазлыевлар 3-нче урында. Күзләрен карасы бигрәк сагындырды, ашкыннары йөрәктә утта яна. Җилләренең җиттезен җигеп җилкәннәремә, очам синең яныңа, яныңа. Җилдә, буранда мин беләсә дә, тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Җилдә, буранда мин беләсә дә, тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Алло, әнем? Хәзер кайтабыз, әнем. Иллегә кая телисең? Шунда алып барам. Мин сине җанашым, елмаеп каршыларымын, ягымлы карашларым иркәләр. Яраткан йөрәкләр һичшиксез кавышалар, мәхәббәткә юк бит ул киртәләр. Җилдә, буранда мин беләсә дә, тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Җилдә, буранда мин беләсә дә, тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Йорт хайваннары турында сүз чыккач, рейтингка да күз салыйк әле. Безнең илдә иң популяр хайваннарның исемлеге мондыйрак икән. Беренче урында әлбәттә песиләр, икенче урында аңлаугызча этләр.
3-нче урында балыклар булса, 4-нче урында кошлар икән. Әмма 5-нче урында кичкенә размерлы җәнлекләр урнашкан. Буларга әрлән, диңгез дуңгызы һәм рептилийлар керә. Хайваннарның хит-парадыннан музыкаль хит-парадка әйләнеп кайтыйк. 2-нче урында Азалия Зиннәт. Үзләмәне киң далаларда җил булып назларымын иңнәрен сандыга җырына кушылып моң булып җаныңа керермен. Син мине күз нурым бер кайчан югалтма. Мин кошлар җырында, мин диңгез тавышында. Син мине күз нурым бер кайчан югалтма. Эзлә эзләремне мәхәббәт юлында. Син мине күз нурым бер кайчан югалтма. Эзлә эзләремне мәхәббәт юлында. Эзләмине төнеге күкләрдә ай булып юлын яктыртырмын. Караңгы көчләрдән аралап таң йолдызы булып балыкырмын. Син мине күз нурым бер кайчан югалтма. Мин кошлар җырында, мин диңгез тавышында. 15-лекнең лидеры, дөресрәге лидерлары диджей Радик һәм Айрат Сафин. Айратның йорт хайваннары юк. Радикта әлегә хыяллар белән яши. Тик диджейны гадәти йорт хайваннары кызыксындырмый. Ул экзотик саналган юлбарыс, арыслан яки леопард хуҗасы булырга тели. Тагын бер хыялы тисеннән туган авылы Рыбушкинга чабышка атын алып кайтырга. Җәй көннәрендә шуңа атланып, болыннар буйлап җилдерәсе килә аның. Искиткеч шәп хыял. Моны һичшиксез тормышка ашырырга кирәк. Үсіп жеткен йора, бүгін бізде гірлеп туй бара. Матур үстәләр кырылған, дос туганнар жиыла. Бір-біріне сірлі көзлері, нұрдай балқы yüzлері. Күңілләрін жилікіні дірі, әші сөзлері. Үстімесін парының бірге бұсынlar. Екі йөрәк, екі яр, ikisi de ғашықлар. Бәгдәр биріп, балдар киіп, қанатlanып ұштылар. Екі йөрәк, екі яр, ikisi de ғашықлар. Бәгдәр биріп, балдар киіп, қанатlanып ұштылар. Сөзім қай барады. Сұққан едім бір чеберкі сіздерге. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы. Ике йөрәк парчалана, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкы йөзләре. Күңелләренә җилкендерә, әші сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, ikisi de ғашықлар. Бәгдәр биреп, балдар киіп, қанатlanып ұштылар. Ике йөрәк, ике яр, ikisi de ғашықлар. Бәгдәр биреп, балдар киіп, қанатlanып ұштылар. Шулай итеп, бүгенге лидерларны да ачыкладык, хит-парадтагы үзгәрешләрне дә билгеләдек. Җырчыларыбызның кайсында нинди йорт хайваннары булуын да белдек. Димәк, бүгенгә куелган максатларга ирешелде. Очрашканчыга кадәр сау булыгыз.